20 январда өлкөннәр универсаль спорт залына жыйылды. Биредә ТАССРның 100 еллыгына багышлап шахмат шашки ярышлары оештырылды. Ярышларны ачу тантанасында хакимияттән, Россия пенсионерлар союзыннан һәм пенсия бүлегеннән вәкилләр катнашты. Алар өлкөннәргә изге теләкләрен җиткерделәр. Сегодня в нашем районе пройдут мероприятия, посвященные 75-летию победы в Великой Отечественной войны и 100-летию образования Татарской ССР. Мероприятие это будет проходить в формате шахматно-шашечного турнира, темпа турнира, говорим, среди пенсионеров нашего района. Те победители, которые определятся, конечно, примут участие в зональных соревнованиях, которые пройдут в городе Набережные Челны, а если они еще победят на этом соревновании, примут участие в городе Казани 27 февраля. Иратлар шахматта хатын-кызлар шашкы уенында көч сынаштылар. Шашкы буенча беренче урынны Иске Өрәштән Луиза Нуриева алды. Мәлләтамак авылыннан Галия Вагизова икенче урынга чыкты. Шахмат ярышларында мөселманнар бик актив катнашты. Бәйгедә Тимиргали Сәфетдияровка тиңнәр булмады. Валерий Дәүләтбердин икенче, Наил Хамматуллин өченче урында. Бүгенге ярышта да уннан артык өлкән яшьтәге ир кешеләр шахмат буенча ярыша һәм шашкы турниры өстәлләр артында хатын-кызлар шулай ук ярышларын башлап җибәрделәр. С малых лет мы уже начали плавать и заниматься спортом. Я и в шахматы играю, но тоже нужна тренировка. Так просто и в шахматы не сыграешь. Я беру от жизни все. Вот сегодня я пришла, мне хорошо, комфортно. Желаю, что все вот эти пенсионеры не сидели дома, приходили, такие условия тут. Надо от жизни все брать. Җиңүчеләргә грамоталар һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Нурия Низамова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.